Авылда үскен балалар бит инде без, шуңа күрә безне жүк-жүкта туган жер тартты. 37 еллап эш стажы булган Гөлүсия ханым тиздән лаеклы ялга китәргә җыена. Гомеремне авыл хуҗалыгы белән бәйләгәнемә бер дә үкенмим ди ул. Эшемне яраттым инде, хөрмәт иттеләр. Бик коллектив тату яхшы эшләдек. Бүгеннән ул Татарстан Республикасы атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, шундый ук дәүләт бүләге Южный хуҗалыгының Багдашкина бүлекчәсе идарәчесе Кадыр Захировка. Министрлык мактау кәгазьләре һәм рәхмәт хатлары алучылар арасында тракторчылар, технологлар, хисапчылар һәм эретеп ябыштыручылар. За эти годы очень много людей трудилось по разным направлениям деятельности, в том числе сельскохозяйстве. Огромные слова благодарности вам за самоотверженный труд. Дәүләтчеләр гаиләсенең 3нче буын вәкилләре дә гомерләрен авыл хуҗалыгы белән бәйләргә тора. Тармак министрлыгы мактау кәгазенә ия булган гаилә башлыгы Минхәт ага улының да туган җирдә калуын тели. Армия сакларыннан әйләнеп кайтуга, шул тракторга утырып, шул җирдә эшли башладым инде. Эшләремне бик яратып башкардым. Малаем Әтнә техникумын укып бетереп, 1 июльдә армиягә китте. Ул туры җирне бик ярата, тракторда эшләргә бик ярата. Ул кичкенә чагыннан үземнең янында тракторист булып йөрде. Бик яратып башкарды. Минем поддержкам, мине алыштыручы. Тантанада Тайсыр оешуының 100 еллыгы истәлек билгеләре дә үз ияләрен тапты. Республиканың юбилей датасы уңайыннан әлеге бүләк агросәнәгать комплексы ветераннарына тапшырылды.